Birinci сұрауым менә мондый иде. Менә иң бер чыган проблемаларның берсеннән башлыйк әле менә сүзне. Менә татар телен өйрәнү һәм саклау өчен бөтен мөмкинлекләр бар дибез. Әйме шул ук татарча телевидение эшләп тора. Менә радио, инде балалар өчен татарча каналлар ачылды. Спектакльләр. Инде безнең гамәли конференцияларыбыз татар телендә бара. Гомумән, сөйләш аралаш кына име иҗат иткәнә. Ләкин менә һаманда ниндидер кысрыклауны күрәбез. Һаманда ниндидер канәгатьсезлек. Менә соңгы елларда бу канәгатьсезлек тагын да ныграк күзәтелә башлады. Соңгы айларда дип әйтсәк тә була. Менә сезнең караш ничек? Әлбәттә, ана телен һәм башка телләрне өйрәнергә бөтен мөмкинлекләр тудырылган хәзер. Әмма ләкин бу мөмкинлекләрдән ул мөмкинлекләрне файдалану культурасы юк бездә әле. Менә шушыны тәрбияләргә кирәк. Бөтен безнең газета журналларыбыз, радио һәм телевидение, бер-беребез белән аралашу шушы юнәлештә барырга тиеш дип уйлыйм. Ана теле бигрәк тә безнең язучылар өчен, минем өчен ул әлбәттә беренчел әйбер. Туган телемдә язам икән мин, татар телендә язам икән. Аны татар телендә укучы булмаса, я укып та аңлаучы булмаса, минем эшем сарыф ителгән булып тоелачак һәм шулай саналачак та, шулай булачак та. Шуның өчен тел ул милләтне милләт итә торган, халыкны халык итә торган бер зур субстанция, институт, көч, кыдрәт, дәрт дип әйтер идем мин. Минем татарлар дигән поэма монологым бар. Шуны мин сезгә бераз гына кыскартып укымакчы булам. Рәхмәт итегез. Тарихның кагылган сайын куба, кыйла ярчыгы, катламнары арасыннан татар чыга. Мин чыгам ул, мин ул татар һәр заманның тугры улы. Кирәксә урак, кирәксә гадел кылыч тоткан кулы. Дусларга аркадаш булдым, душманнарга сатылмадым. Калгаларым тузан булды, исемем ватылмады. Русны бераз тырмаштырсаң татар чыгар дигән кемдер. Халкың газиз түгел икән, шул татарны яле кемдер. Так аңа башка бер исем, я бүлгәлә кисәкләргә. Без күнегеп биткән инде, зурны ватып исәпләргә. Хуннары да, Мишәре дә, Болгары да, Кыпчагы да, Сувары да, Быртасы да, Әрәп тарих учагында әйләнеп көчле бер канга йөрәгемә минем тулды. Татар булып, милләт булдым, татар булып, халык булдым дип әйтәм мин. Менә тел халык итә. Тел халык итеп, милләт итеп сакларга ярдәм итә. Һәм тел кешенең иң олы, иң зур горурлыгы. Теле булмаса, ул әлбәттә халык үзенең иң матур, иң изге, иң зур кешен югалта. Телен югалткан халыклар да бар. Әмма ләкин алар үзләренең әдәбиятларын һәм сәнгатьләрен тудыра алмыйлар. Алар нинди телдә сөйләшәләр, шул телдәге әдәбиятка, шул телдәге музыкага, шул телдәге фәнгә хезмәт итәләр. Телне саклап калу ул безнең иң зур бурычыбыз бүгенге көндә. Менә шундый караш бар. Авылда безнең татар теле, туган телләр гомумән авылда саклана дип әйтәләр. Ул әлбәттә дөрес. Әмма ләкин авыл да үзгәрә. Авылга да менә бу глобализация, авылга да замана йогынтысы зур тәэсир ясый. Бүгенге көндә авылга барып менә сөйләшеп карагыз әле. Авыл халкы да Казан һәм башка шәһәрләрдә кебек 5 сүздән торган җөмләнең икесенә рус сүзе кушып сөйләшә башлады. Ягъни авыл да үзгәрә, авылның сыйфаты үзгәрә. Минем шул хакта шигырем бар.
Мин авылга хәерле юл телим. Ул бетүгә таба барганда. Теләсәгез, гаепләгез мине. Гаепләрлек урын бар анда. Авыл үлсә, тел дә үлә диеп, борчылулар юкка түгелдер. Телнең ширгә сабышкан мизгеле кичәге көн түгел, бүгендер. Күпме генә саклап маташсак та, авыл бетәр, шәһәр үлемсез. Авыл беткәндә дә тел бетмәслек итеп яши белик бүген без. Үгет сатуны яратмыйм. Ләкин килә сатасы. Язмышыңны уйлап ничек үгет сатмый ятасың. Кунакчыл һәм юмарт татар. Тузгып, туздырып йөрмә. Дуслар җаен җайлый, ыштансыз кала күрмә. Тотнаклыкта да чама бел, саран дип телгә кермә. Ләкин эш биек нәрсәне, үлсәң үл, ләкин бирмә. Бүгенгеңне, иртәгәңне, үткәннәрең мирасын бирмә, хәтта пәйгамбәрләр йылый сорасын. Ләкин сорамасалар да, телиме, бир балаңа, оныгыңа изге туган телеңне, бир урамда йөргән чакта. Татар телен дә макта, орышмыйча торып булмый, орышканда бир хәтта. Татарча сөйләп аш пешер, һәм ипи кис телемләп, кухня теле кадерлерәк парламентлар теленнән. Бабаңның татар булуы синең казаныш түгел. Оныкларның татар булып яшәве кирәк бүген. Ничек татар булыргамы? Түбәтәй киеп кенә мөмкин микән? Булып булмый, әпипә биеп кенә. Эшчән һәм булдыклы татар. Килеп җитте сәгате, тешеңне кысып булса да, үзгәрт кайбер гадәтең, милләттәшеңнән көнләшмә. Көнләш башка халыктан. Төпченеп бел, ни өчен ул алга киткән, калыккан. Барыбыз да бу начар дип әйтә, күрсәтә белә. Үзең начарны яхшы ит, эшчән кулларың белән, ярдәмчел бул һәр кешегә, тырма милләтен сорап. Күпләр синнән дә шуны сорарга гына тора. Кыскасы, татар, яши бел, заман күзенә карап, киләчәгеңне, бүгенгеңне, иртәгәсеңне ярат. Димәк, без парламентта, зур даирәләрдә, милләт аралашуларда, мөгамәләләрдә уңышлы булыйк дисәк, без үзебезнең татар телебезне саклап калырга тиеш. Без үзебезнең телдә сөйләшергә тырышырга тиеш. Аның өчен иң беренче кухняда, өйдә, балалар белән сөйләшкәндә, олылар белән сөйләшкәндә, бер-берең белән мөгамәләгә кергәндә татар телендә сөйләшергә кирәк. Бөтен нәрсә кешенең үзеннән тора, бөтен нәрсәне кеше теләсә булдыра ала. Шуның өчен без башлаганда ук әйткән идек бит инде. Бүгенге көндә мөмкинлекләр бар. Әзерлекләр бар. Бигрәк тә соңгы елларда менә Марат Готыч татар телен саклау комиссиясен җитәкләп киткәч, республикабызда гаҗәеп матур эшләр башкарылды һәм башкарыла да. Аларның нәтиҗәсе һич шиксез булачак дип уйлыйм мин. Чөнки андагы башкарылган эшләр барысы да уйланып эшләнгән һәм бүгенге көндә җиренә җиткереп эшләнелә дип уйлыйм. Чынлап та менә инде ул безнең елдан артык эшли әлеге комиссия. Инде ниндидер нәтиҗәләр дә чыгарырга вакыт дисәң дә була. Шулай бит. Барыбер менә халык бит канәгать түгел. Бу инде күбрәк халыкны тынычландыру өчен генә булмады микән дигән фикерләр дә ишетелә. Минем дә андый әйберне ишеткәнем бар. Әгәр дә кеше андагы эшләрне шулай кабул итә икән, димәк, ул әле бу эшләрнең максатын аңлап җитми. Димәк, тагын бер мәртәбә ул уйларга тиеш һәм аңларга тиеш. Ул кешенең үзеннән башлана. Әгәр дә кеше бу эшләрне хуплый икән, катнаша икән, яклый икән, үстерергә ярдәм итә икән, киңәйтергә ярдәм итә икән, димәк, ул комиссияның эше
hiç şüphesiz tağdan neticelerek bulacak. Eğer de yok bu ana şulay küz bu yargağına işlene dip uyluyken hem yüzü katnaşmıyken bunlardan nerse kütürge gerek. Kişinin yüzünden dura. Şulay da siz iň netijeli mine күзгә күренә торган эшләрнең берсе ул нәрсә дип уйлыйсыз әлеге комиссия тарафыннан эшләнгән. Менә безгә шушы гомергә кадәр җитмәгән һәм менә комиссия тупланды һәм менә шуны без хәл иттек. Менә шундый күренешләр бармы? Benim karışımşa менә хәзер radioda da, televideniyada da tatar tili turunda сөйләшүдән бигрәк tatar tilində сөйләшүләр нәтиҗәлерәк. Tatar tilində сөйләшүләр grammatalıraq, tüzügrək, maturraq. Әле дә булса, bizning jurnalistlarımızga ihtibar ettirge gerek. Bütün нәрсә jurnalistlardan tora. Менә bu taratу мәсьәләсендә, ниндидер bir проектны яклау мәсьәләсендә. Jurnalistlar матур итеп сөйләшәләр икән, радио, телевидение журналистлары. Әгәр дә gazetlerimiz, jurnallarımız матур итеп яза икән, әгәр дә безнең зиялы кешеләребез чын мәгънәсендә татар телен матур итеп өйрәнгән икән һәм татар телендә матур итеп сөйләшә белә икән, бу бит татар телен пропагандалау. Без бит бер-беребездән үрнәк ала торган кешеләр, бер-беребезне тыңлап, ишетеп, бер-беребезгә карап, бер-беребезне күзәтеп алгарышка бара торган кешеләр. Менә бүген интервью алсаң, берәр министрдан, я булмаса авылдагы администрация башлыгыннан, район башлыгыннан, я берәр предприятие, завод, фабрика башлыгыннан, алар татарча сөйләшәләр, әмма ләкин җөмләләренең яртысы рус телендә була. Ни өчен? Bizning gazetlarimizni o'qimaylar. Bizning kitoblarni o'qimaylar. Kitobxonalarga yurmaylar. Jurnalistlarga, yozuvchilar kebek hech shüksiz tatar tilin bik niqlab öğrenirge kerak hem hatasız radiodan, televideniyeden söylerge hatasız tügal etip gazet jurnallarga yazarga kerak. Hem elbette bizning tirajlarımızı gazet jurnal hem kitap tirajlarımızı arttırga kerak. Tatariston kitap nəşriyatında bik motor kitaplar çıkar. Onlar kübrek küresin kitapxonalarga keteler. Kitapxonalarga jitekçiler jirmi. Jitekçiler kübrek gazet jurnal bitlerinde görünə, hem radyo televideniyada görünələr. Onlarını halk tınlay, onlar motor etip söyleşe bilmey. Менә проблема кая. Аларны укытып та маташтылар бит инде, Ринат әфәнде. Менә аны бит менә шушы Марат Готыч җитәкли комиссияны җитәкли башлагач укыта башладылар. Әле бит бик аз. Бу әле еллар дәвамында кабатланырга тиеш әйбер. Алай да менә мин журналист буларак, яңалыклар бүлегендә эшләүче буларак, шуны күзәтергә була, татарча ничек тә булса сөйләргә тырышалар. Маташалар. Элек качып йөргән булсалар, интервьюдан, әңгәмәләрдән юк дип, хәзер инде ниндидер сизелә. Менә бу бик яхшы күренеш. Бу инде әнә шушы комиссияның сез миңа сорау биргән һәм җавап көткән нәтиҗәсе. Тырышалар. Иң зур нәтиҗәсе. Иң матур нәтиҗәсе. Инде җитәкчеләр дә татарча сөйләргә тырышалар. Әлде булдырып җитмиләр, әмма ләкин тырышу инде бик әйбәт нәрсә. Димәк, безгә менә шушы планканы хәзер ничек тә төшермәскә кирәк. Бәлки әле менә бу халыклар бердәмлеге татар теле менә безнең бит инде елыбыз да шундый эчтәлекле матур ел бит бу ел. Бәлки шуны дәвам итәргәдер. Шулай бит. Шушы ел кысаларында гына калмасын иде ул дип әйтәсе килә. Минемчә, бу ел кысаларында гына ул калмаска тиеш. Комиссияның эше шикләнмәгән. Ул дәвам итәчәк. Андагы җитәкчеләр алмашынса да дәвам итәчәк. Чөнки матур старт бирелде. Хәзер трассаны бу 20 юлын
матур итеп безгә үтә белергә генә кирәк. Менә без бераз татар әдәбияты нәдә кирип киттек. Инде менә Ринат абый, сез дә бит инде май аенда 80 яшьлегегезне билгеләп үттегез, әйме? Менә шундый милләт, тел дип янып йөрүче аксакалларыбыз бит инде хәзер 80-нән узды. Ә менә аларга, сезгә алмашка килүче, нәкъ менә сезнең кебек шигырьләр, ялкынлы шигырьләр, әсәрләр язучы яшьләребез бармы соң безнең әдәбият мәйданында? Талантлы яшьләр бик күп, бик күп. Бигрәк тә шагыйрьләр арасында. Бигрәк тә мин аларның әсәрләрен күзәтеп барам, һәм аларның әсәрләре белән мин нәрсә дип әйтим инде, сокланмасам да, мин аларның әсәрләрен хуплыйм, аларның иҗатларын хуплыйм. Тора бара алардан минем карашымча зур әдипләр булып үсеп җитә торган кешеләребез дә бар. Ләкин аларга авыр, шулай бит. Бүгенге көндә, заман белән чагыштырганда менә. Бүгенге көндә гаҗәеп дәрәҗәдә авыр. Чөнки әле булганчыклык 90-нчы еллардан 80-нчы елларда башланган үткән гасырның ул булганчыклык әле дәвам итә. Һаман да иҗтимагый аң ниндидер бер ныклы идел агышы кебек, я тау елгасы кебек шаулап ага торган агышка ирешмәгән, әмма шуңа таба барабыз. Ринат әфәнде, инде сез менә депутат та булган кеше, җәмәгать эшлеклесе, менә шул елларда заманында менә телне саклау юнәлешендә шушы эшләнмәде дигән үкенечләрегез бармы сезнең? Шуны эшли алган булсак, менә бүгенге көн дигән менә шундый фикерләр киләме сезгә? Андый фикерләр килә. Ул фикерләрне бүгенге көндә радиодан түгел, ниндидер бер фәнни конференцияларда ачырга кирәк. Ул турыда шундый фәнни конференцияларда сөйләшергә кирәк. Чөнки гаҗәеп нечкә әйберләр, аны турыдан туры эфирга чыгару минем карашымча иртәрәк әле. Ринат әфәнде, менә хәзер бит инде быел Россиядә Җан исәп кампаниясе. Россиядә татарларның санын киметмәс өчен нәрсә эшләргә кирәк дип уйлыйсыз? Гомумән менә бу соңгы вакытларда барган бәхәсләргә сезнең фикерегез, карашыгыз нинди? Бәхәскә минем карашларым телевидениедә, радиода барган карашларга төрлечә минем мөнәсәбәтем. Бик яхшы тапшыруларда булды. Бик үк пешеп җитмәгәннәре дә булды. Артык куертканнары да булды. Сыек килеш эфирга чыкканнары да булды. Барысы да булды. Ләкин андый бәхәс кирәк. Чөнки әйткәннәр бит, дөреслек бәхәстә табыла дип. Хаклык бәхәстә табыла. Әмма бәхәсне кабул итү дә бик зур роль уйный. Кабул итә белү һәрбер кешедән аның эчке культурасы үсүне таләп итә. Ә кешенең эчке культурасы горурлыктан килә. Әгәр кеше горур икән, үзенең халкын ярата икән, үзенең телен ярата икән, инде ул матур итеп бәхәсләрне кабул итә, аңлый белә һәм үзе дә бәхәсләшә белә. Ринат әфәнде, инде тапшыру азагында әйдәгез, без шушы бәхәсләргә сезнең шигырь белән дә җавап бирик әле. Мин инде шигырьләрне сезгә укыдым. Ул шигырьләр минем алдан яңгырады. Хәзер менә безнең алда җан исәбен алу тора. Җан исәбен алганда үзебезнең әнә шушы ни сүзләрен, дәрдмәнд сүзен әйбит, татарлыктан татар һичгәр итәрме, кеше үз исмене инкар итәрме, татарлыкта татар угылы татармын, татар түгел дигән дисәң, башың ватармын дигән фикерләрне йөрәктә саклап,
яшәргә кирәк. Алга, бары тик алга, шулай бит. Алга. Ринат әфәнде, бик зур рәхмәт сезгә бүген безнең студияга килеп, менә шундый эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Инде тагын очрашырга, исәнлектә, саулыкта очрашырга язсын безгә. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле радио тыңлаучылар. Бүген Татар мәйданында кунакта күренекле мәдәният эшлеклесе Татарстанның халык шагыйре Ринат Харис булды. Рәхмәт сезгә бик зур, бүгенгә сау булашабыз.